Әлхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Дөреслектә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның бәндәсенә карата булган ниғмәтләреннән күп кенә гыйбадәтләр сезоннары һәм фасыллары булдыру. Бу сезоннарда күп кенә изгелекләр кылып була. Һәм күп кенә гөнаһлардан арынырга була. Һәм изгелекләрең күбәеп, бу сезоннарда Аллаһ Субханаһу ва Тааляның күп төрле рәхмәтләре иңә, аның бүләкләре килә, һәм шушы сезоннардан, шушы фасыллардан иң биеге булган, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля өчен иң кадерлесе булган мөбарәк Рамазан айы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Шахру Рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан, худан лин-наси ва байинатин минал худа вал фуркан." Рамазан айы аңарда кешеләр өчен һидаят, туры юлны күрсәткән ачык дәлилләр, хакны ялганнан айырган Коръән индерелгән ай. Ни кадәр кадерле ай бу. Бәрәкәтләр һәм хәйрлекләр айы. Ураза һәм төнге намазлар айы. Рәхимлелек, мәгъфирәт һәм җәһәннәм утыннан котылу айы. Юмартлылык, кешеләргә ярдәм итү, изгелек һәм игелек айы булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы бөек ай килгәндә үзенең сахабаларын шатландыра торган булган. Һәм бу айны изге гамәлләрдә, хәерле гамәлләрдә тырышлык күрсәтергә чакыра торган иде. Бу айларда фарз булсын, нәфил булсын, намазлар, садакалар, изгелек, игелек кылу, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга итагать итүдә сабырлык күрсәтү, көннәрен уразада үткәреп, төннәрен төнге намазларда үткәрергә чакырды. Һәм шушы айның мөбарәк вакытларын зикр белән, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга шөкер итү белән, тәсбих, тәһлил белән һәм Коръән уку белән үткәрергә чакырды. Анас ибн Малик радиллаһу анһу риваят итеп әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Сезгә дөреслектә шушы Рамазан айы килде. Анда җәннәт ишекләре ачыла һәм җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар богаулана" диде. Башка бер хадистә Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят итеп әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Рамазан аеның беренче төне җиткәндә шайтаннар һәм баш имәс җиннәр богаулана" диде. Җәһәннәм ишекләре ябыла һәм аңардан бер ишек тә ачылып калмас. Һәм җәннәт ишекләре ачыла һәм аңардан бер ишек тә ябылып калмас. Һәм шуннан соң чакыручы әйтер: "Эй изгелек теләүче, ашык! Эй бозыклык теләүче, калдыр!" Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляның уттан имин булган һәм котылган бәндәләре булыр. Һәм бу һәр төнне шушылайдыр диде. Башка бер хадистә Рамазан айы җиткәчтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә торган булган: "Сезгә бәрәкәтле булган Рамазан айы килде. Аны Аллаһ Субханаһу ва Тааля ураза тотуда сезгә фарыз кылды. Бу айда җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар богаулана. Һәм бу айда 1000 айдан да хәерлерәк булган төн бардыр. Һәм кемдә кем бу төннән мәхрүм булса, ул чыннан да мәхрүм кеше булыр." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу айны бәрәкәтле ай дип сыйфатлады. Һәм ул чыннан да бәрәкәтле ай. Аның һәрбер мизгеле бәрәкәт белән тулган. Бу бәрәкәт вакытта, гамәлдә, әҗер савапта. Һәм бу айда иң хәерле, иң бәрәкәтле төн булган Кадер киче. Һәм әйтеп үтелгәнчә, бу айда изгелекләр, бу айның бәрәкәтеннән изгелекләр арта. Җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла, шайтаннар һәм баш имәс җиннәр богаулана һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляның җәһәннәм утыннан котылган бәндәләре арта. Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят итеп әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кемдә кем Рамазан айын Аллаһ Субханаһу ва Тааляга иман белән һәм аның әҗер савабына өмет итеп ураза тотса, аның кылынган, әүвәлге кылынган гөнаһлары кичерелер" диде. Һәм шулай ук кемдә кем Кадер кичәсен иман белән һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляның әҗеренә өмет итеп намазда, төнге намазда үткәрсә, аның элек кылган гөнаһлары кичерелер диде.
Башка бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кемдә кем Рамазан аеның төннәрен иман белән һәм Аллаһ субханаһу ва тааляның әҗеренә өмет итеп төнге намазларда торса, аның элек кылган гөнаһлары кичерелер диде. Һәм иң зур хәсрәттән һәм иң зур мәхрүмлек кеше шушы мөбарәк, кадерле булган айга ирешеп тә шушы айда гөнаһлары кичерелмәү. Аның булган хата кимчелекләре сөртелмәү һәм үзенең шиктән үтүендә, тәүбә кылмыйча һаман йөрүендә, шушы фазилатлы көннәрне Аллаһ субханаһу ва таалагә омтылып, аңа кайтудан гафиллектә булуда. Һәм кеше шушы айга ирешеп, әгәр дә аңардан гөнаһлары кичерелмәгән хәлдә чыгып китә икән, үзенең гөнаһларында, адашуында батып үтә икән, һич шиксез ул зур хәсрәттә булыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Минем яныма Җибрил алейхиссалам килде һәм әйтте: Эй Мөхәммәд, кемдә кем әнисенә дә ирешеп, шуннан соң үлеп, җәһәннәмгә керде икән һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аны ерагайтты икән, әйт амин" дип. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин амин" дип әйттем. Шуннан соң ул дәвам итеп әйтте: "Эй Мөхәммәд, кемдә кем Рамазан аена ирешеп, шуннан соң вафат булды икән һәм аның гөнаһлары кичерелмичә ул җәһәннәм утына керде икән һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аны үзенең рәхмәтеннән ерагайтты икән, әйт амин" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте һәм мин амин дип әйттем ди. Шуннан соң ул әйтте, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемдә кем каршында минем исемем әгәр дә искә алынса, һәм ул миңа салават әйтмәсә, һәм шулай үлеп китеп җәһәннәмгә керде икән һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән ярагайтылды икән, әйт амин" дип, һәм мин амин дип әйттем. Абу Хурайра радиллаһу анһу риваят итеп әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Уңышсызлыкка иреште шул кеше, кемнең янында минем исемем әйтелде һәм ул миңа салават әйтмәде. Уңышсызлыкка иреште шул кеше, кем Рамазан аена ирешеп тә, Рамазан ае үтеп китеп тә, аның гөнаһлары кичерелмәде. Һәм уңышсызлыкка иреште шул кеше, үзенең картлыкка, өлкән яшькә җиткән әти-әнисенә ирешеп тә, алар аны җәннәткә керүче буларак сәбәп булмадылар икән." Дөреслектә Рамазан ае уңыш һәм ганимәт ае булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу айда башка айларга караганда да ныгырак тырышлык күрсәтте. Шулай ук безнең әүвәлгеләребез, сәләфләребез дә бу айда бик нык тырышлык куйдылар. Үзләренең вакытларын Аллаһ субханаһу ва таалагә якынаю белән, изге гамәлләр белән тутырдылар һәм төннәрен төнге намазларда, көннәрен изгелекләрдә үткәрергә тырыштылар. Табигиннардан булган Имам Аз-Зухри әйтә: "Рамазан ае кергәчтән дөреслектә ул Коръән уку һәм ризык ашату" диде. Менә шушындый булды безнең әүвәлгеләребез. Алар тырышлык куйдылар, намаз укыдылар, төнге намазлар укыдылар, уразалар тоттылар, гыйбадәттә булдылар. Аллаһ субханаһу ва тааляның китабын, Коръәнне укыдылар, тәһлил, тәсбих, изгелек, игелек кылдылар һәм шәфкатьлелек, юату һәм ашатуда булдылар. Дөреслектә Рамазан ае мөселманнар өчен кадерле кунак булып тора. Шуңа күрә аны без иң хәерле, иң яхшы, иң юмартлы хәлдә каршы алырга тиешбез. Ничек әгәр дә безнең яныбызга күптән көтеп алган кунак килә икән, без аңа кыйммәтле, кадерле әйберләребезне белән аны каршы алабыз. Һәм Рамазан ае да безнең өчен менә шушындый кадерле, чиста һәм көтеп алган кунак булырга тиеш. Һәм шушы айга ирештек икән, без моның белән шатланырга тиеш. Чөнки күп кенә безнең кардәшләребез, күп кенә безнең якыннарыбыз, кардәшләребез, туганнарыбыз һәм күршеләребез узган Рамазан аенда безнең белән иделәр, ләкин бу Рамазан аена алар ирешмәделәр. Аларга Аллаһ субханаһу ва тааляның әмере белән аларның үлемнәре, әҗәлләре килеп җитте. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля безгә шушы айга ирешергә биргән икән, без аңа шөкер итәргә тиешбез. Ничек буласың ул? Шушы вакытларыбызны Аллаһ субханаһу ва таалагә якынайта торган изге гамәлләрдә, файдалы гамәлләрдә, тәүбәдә Аллаһ субханаһу ва таалагә кайтуда үткәрергә тиешбез. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә:
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Әйт, Аллаһның фазылы белән һәм аның гына рәхмәте белән шуңа гына шатлансыннар. Ул алар туплаганнардан яхшырак диде. Дөреслекдә, ураза, Рамазан айындагы ураза ул ислам диненең рөкеннәреннән һәм баганаларыннан булып тора. Бу айда Аллаһ субханаһу ва тааляның рәхмәте булган Коръән Кәрим инде. Һәм без бу ай белән бик нык шатланырга тиешбез һәм шөкер итәргә тиешбез. Аны Аллаһ субханаһу ва тааля билгеләгән гыйбадәтләр белән үткәрергә тиешбез. Көндезләрен уразада, төннәрен намазларда Коръән уку белән, зикр белән, изгелек һәм игелек белән үткәрергә кирәк. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля һәммәләребезгә шушы айны изгелектә үткәрергә, аны зикр итеп, аңа шөкер итеп, аңа иң күркәм рәвештә гыйбадәт кылырга насыйп әйләсә иде. Безгә килгән шушы кадерле кунакны иң күркәм һәм иң яхшы рәвештә үткәрергә насыйп әйләсә иде. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.